Россия Үзәк банкы Зөя шәһәр утрауы рәсеме төшерелгән истәлекле тәңкәне чыгарды. Бердән-бер нөсхәдә утрау шәһәрчекнең сурәте. Аны тантаналы рәвештә Зөянең үзендә тәкъдим иттеләр. Алтын һәм көмештән ясалган әйберләр, республиканың төп архитектура һәйкәлләре сурәтләнгән корылмалар Татарстан истәлекле тәңкәләрдә дигән күргәзмә күрсәтелә. Зуратылган фоторәсемнәрдәге тәңкәләрдә борынгы Болгар шәһәре, Кремль, Казан дәүләт университеты биналары. В 2020 году Банк России выпустил... 2020 елда Россия банкы Казан Кремле фондына Татарстан Республикасы гербы, милли киемнәрдә биюче парны сурәтләгән тәңкә чыгарды. Танылган пейзажлар арасында Зөя шәһәр утрауы сурәте дә бар. Яңа тәңкәне республиканың милли банкы тәкъдим итте. На ней изображены уникальные памятники. Анда Зөянең уникаль архитектура һәйкәлләре сурәтләнгән. Сез рәссамнар, модельерлар иҗат иткән картинаның барлык детальләрен карый аласыз. Идеаль изоляцияланган өслектә Зөянең рельефы сурәтләре, өстә тәрәзәләр, ныгытма һәм алтын төсенә буялган тарихи герб күренә. Ул зәвыклы, матур итеп ясалган. Изготовлена она из серебра. Тәңкә көмештән ясалган, аның номиналы 25 сум. Барлык истәлекле тәңкәләр Россия банкы тарафыннан чыгарылган. Алар законлы түләү чарасы булып тора. Тәңкәләр фотосурәтләрен Зөя утрау шәһәре территориясендә урнашкан сәнгать галереясы күргәзмәләр залында күрергә мөмкин. Күргәзмә 9 июньгә кадәр дәвам итә. Алия Галиуллина, Диана Дасаева, Александр Решеткин, Татарстан яңалыклары.